Мәгариф журналының гыйнвар саны Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллинның котлауы белән ачылып китә. Яңа елда илебез күләмендә игълан ителгән педагог һәм остаз елы эшчәнлегебезгә яңа уңай үзгәрешләр кертер. 2023 елның республикабызда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы буларак узуы туган телләрнең кулланыш даирәсен арттырыр, җәмгыятебезнең рухи бердәмлеге ныгуына этәргеч булыр дип өметләнәбез, ди Илсур Гәрәй улы үзенең яңа ел котлавында. Мәгарифтә яңа ел сентябрьдән башлана дигән язма Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин катнашында ел йомгакларына багышлап уздырылган матбугат конференциясе хакында. Очрашуда дәреслекләр, бердәм программалар, балаларның гаиләдә укытылуы, тәрбия мәсьәләләре, мәктәпләрнең ябылуы, мәктәпләрдәге саклык чаралары, кадрлар әзерләү һәм укытучыларның алтынга тиң вакытын сарыф итүче кагаз эше хакындагы мәсьәләләр күтәрелде. Шунда ук быелгысы елда республикада 143 мәктәпнең төзекләндереләчәге дә җиткерелә. Журналның гыйнвар санында Әлмәт районы мәгариф системасының эшчәнлеге киң яктыртыла. Педагоглар Әлмәтнең кыйммәтле ресурсы ул дигән язмада Әлмәт муниципаль районы мәгариф идарәсе башлыгы Ирина Александровна Павловская белән әңгәмәне укый аласыз. Ел сайын районга 35 яшь белгеч кайта. Без максатчан укыту буенча актив эш алып барабыз һәм бу яхшы нәтиҗә бирә, ди Ирина Александровна. Әлбәттә инде ирешелгән уңышлар, алда торган бурычлар, әти-әниләр, укучылар арасында популярлык казанып өлгергән яңа форматтагы мәктәпләр, инженерлык лицее һәм адымнар Әлмәт полилингваль гимназия турында да сүз кузгалмый калмый. Әлмәт укучыларының барлык фәннәрдән дә уртача балы соңгы 5 ел дәвамында Россия күләмендәге уртача балдан шактый югары. 2022 елда 15 чыгарылыш укучыбыз төрле фәннәрдән имтиханнарны 100 балга тапшырды, ди район мәгариф идарәсе җитәкчесе. Алга таба чын мөгаллимгә йолдыз чире кагылмас дигән әңгәмәдә авыл укытучысы бәйгесенең абсолют җиңүчесе Балык Бистәсе районы Яңа Арыш урта мәктәбенең физика һәм информатика укытучысы Руслан Дамир улы Набиуллин һәм ул эшләгән мәктәп белән якыннанрак танышабыз. Укытучылар династиясын дәвам итүче буларак, Руслан Дамир улының авыл укытучысы бәйгесенең профессиональ үсешкә йогынтысы хакындагы фикерләрен дә белербез. Укытучының җәмгыятьтәге урынын күтәрү өчен дәүләт күләм ниндидер программа булса да комачау итмәс иде, ди ул. Татарстанның Нефть башкаласында махсуслашкан юнәлешле заманча укыту учреждениесе булдыру идеясын Айрат Хәйруллин Әлмәт районы башлыгы булып эшләгәндә күтәреп чыга һәм ул үзенең ниятен алга таба әлеге проектның инвесторы булган Татнефть компаниясе җитәкчелеге белән дә уртаклаша. Һәм менә 2020 елның 1 сентябрендә генә ачылуына карамастан, инде үз традициялары, үзенә генә хас үзенчәлекләре булган инженерлык лицее турында «Домой без портфеля со знаниями будущего инженера» дигән язмадан укып танышырсыз. Быел биредә беренче чыгарылыш булган һәм 45 укучының 3-се лицейны алтын медальгә тәмамлаган. Математикадан уртача бал 62, рус теленнән 70 бал тәшкил иткән. Лицей нинди планнар белән яши, ни өчен портфельсез язмада әлеге һәм башка сорауларга җавап табылачак. Әлмәт балаларына бихисап иҗат мөмкинлекләре ачкан балалар сәнгать мәктәбе турындагы язмада һич шиксез уйлануларга этәрәчәк. Мондый затлы бинага аяк басуга ук әлбәттә инде һәркемнең чагыштыру мөмкинлеге булачак. Сәнгать мәктәбе директоры Павел Дроздов та балалар сәнгать мәктәбенең аның баракка урнашкан чагыннан ук белә. Ул чактагы белән хәзергене чагыштыра торган түгел, җир белән күк арасы. Бүген биредә укучылар җәйге, кышкы каникуллар вакытында еш кына төньяк башкаладагы Санкт-Петербург сәнгать академиясенә пленерларга, мастер-классларга йөреп, яңа техникалар үзләштерә, заманча рәссамнарның эшләре белән таныша. Кемнеңдер хыялына да кермәгән нәрсәләр бит булар. Мәгариф журналы инде 5-нче ел оештырып килгән Яшел бишек һәм
ФДББС буенча иң яхшы дәрес бәйгеләре җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы турындагы язма күп кенә укытучыларда алга таба үзләрен әлеге бәйгеләрдә сынап карау теләге уятмый калмас. Әлмәт районы укучыларының дәрес эшкәртмәләренә шактый урын бирелә бу санда. Шул ук вакытта Теләче, Актаныш, Яшелүзән, Яңа Чишмә районнарыннан, Казаннан килгән дәрес эшкәртмәләре укытучыларның көндәлек эшләрендә кулланышта бар дип өметләнәбез. Композитор Илмир Низамов белән иҗади хезмәттәшлек быел да дәвам итә. Моңа кадәр журнал ел дәвамында аның ел фасылларына багышланган шәкелен тәкъдим иткән булса, бу санда балалар маршының ноталары китерелә. Тарихчыларны 2023 елның 1 маена кадәр дәвам итәчәк иң яхшы тарих укытучысы бәйгесендә катнашырга чакырабыз. Журналның соңгы битендә бәйгенең номинациялары, шартлары турында таныша аласыз. Менә шулар, алга таба да бергә булыйк.